Zeynep apa o'zi de. Zeynep apa nechta xillariz? Xillerim bik yaxşı. Mine syomkalar bik motor gına baralar. Bu benim yaş artistkam. Senin de xillerin bik yaxşı axırı. Bik yaxşı, biz bik tirishamiz. Klip tushiramiz. Татарстаннан отты qozongan hamda xalq artisti Zeynep Farxetdinova. Спасибо большое тебе, поезд. Я с ним могу поехать. Ладно, хорошо, я поеду. Все, пока. Это мое платье будет. Ты умеешь галстук завязывать? Как Алина объясняет про какой-то момент? Какой момент? Да, перевод такой. Это все твои. Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято!